Муса, сәлам. Исәнмесез. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Менә хәзер беренче урын өчен акча күләме артты бит инде, әйме? Әйе. Ничек уйлыйсың, ул менә син аның белән канәгатьме? Ну, әлбәттә, канәгать инде теге. Мин көрәшә башлаганда 30 мең 10 ел узды, һаман шул 30 мең, теге бөтен әйбер кыйбатланып бетте. Бүгенге көндә призовой арттыру, ну, әйбәт инде көрәшчеләр өчен дә. Ә менә ничә сум булса, син бик тә канәгать булыр идең? Ну, минем уйлавымча, теге ничек дип әйтим инде. Ну, бер беренче урынга бер 250 мең булырга тиештер дип уйлыйм мин. Муса Җәлил Татарстан беренчелеге менә ике турнирда. Ә Россия күләмендә чемпион Россиядә бер менә греко-римскийлар олимпийский бит инде 1 миллион аларда, например. Шуның хотя бы яртысы, хотя бы или өчтән бер инде менә. Шулай булса, теге, ну, гаделрәк булыр иде дип уйлыйм. Тормыш итү өчен ничек акча эшлисең? Тормыш итү өчен мин үземнең грузоперевозкаларым, грузовикларым бар инде. Ә болай теге көрәштән дә какой-то доход керә инде, теге көрәшкән өчен дә, призовойлар да. Вот шулай пока тырышабыз инде. Көрәш синең өчен хоббиме? Шулай бит? Көрәш минем өчен хобби гына да түгел ул теге. Көрәштән китәсе дә килгән инде менә. Әти яңадан бер давай көрәшеп кара дип нитеп, аннан менә теге дүртенче кыз туды, аның күз алдында да үземне көрәшче итеп күрсәтәсем килә. Шуңа күрә әзрәк тагын бер-ике ел көрәшергә булдым. Ә менә кызларыңны көрәшчегә бирер идеңме? Әлбәттә, менә именно көрәшчеләр кияүләр булсын иде дип. Шундый теләгем бар, хотя бы берәрсе көрәшче, берәр кияү көрәшче булсын иде дип. Сөйләшергә сүз булачак. Хыялым бар. Ярый. Һәм менә инде соңгы сорау. Көрәшчеләр арасында кушаматлар бар бит инде. Менә өч көрәшченең кушаматын әйт. Үзеңнән башласаң була. Минем кушамат юк бугай. Ярый инде. Салахов Радихны Салах дип йөртәләр инде. Динарны Грегор дип йөртәләр инде. Каримуллин. Әйе. Аннан Ахмедзянов Илнарны менә истә калды инде. Аны фанат дип йөртәләр инде. Вот. Шәп. Ярый, бик зур рәхмәт. Все, рәхмәт сезгә.